Программабызны матбугат күзәтү белән дәвам иттерәбез. Аның белән сезне Миңназыйм Сәфәров таныштыра. Хайырлы көн, мөхтәрәм җәмәгать. Татар матбугаты дөнья хәлләрен безгә ничек итеп җиткерә? Бүген дә шул сорауга җавап биреп карыйк. Россия президенты 30 октябрьдән алып 7 ноябрьгә кадәр эшләми торган атна игълан иткән иде. Эшләми торган икән, димәк, ял итә торган дип кабул итәргә өйрәнгән безнең ил халкы. Озак та үтми шунысы мәгълүм булды. Чыгарга рөхсәт ителгән чит илләргә юлламаларны тиз арада алып бетергәннәр. Бәяләрендә кыйммәтсенеп тормаганнар. Бу хәлләргә гаҗәпсенгән Шәһри Казан газетасы беренче битенә сос биргән. Бәйрәм итәр шак түгел. Бәйрәм рухын сүрелдерү өчендер инде газета тере килеш кабергә төшеп ятучылар турында тулы бер бит язма бастырган. Хәтерлисездер, бер блогер ханым төн уртасында 1 сәгать кабердә яткан кешеләр арасында зур бүләк уйнатабыз дип шундый ук зур тавыш чыгарган иде. Үлем килгәнен көтеп тормыйча гына кабердә 2 кеше ятып чыккан икән инде. Тагын икесе моңа әзер ди. Шөкер, акыл аеклыгын югалтып ук бетермәгәнбез икән әле. Сүз уңаеннан шунысын әйтергә кирәктер. Әлеге блогер ханымга карата прокуратура тикшерү эше башлаган. Үлемне уенга үлдерергә теләгән кеше өчен прокуратура нәрсә инде ул? Пандемия чорында күп кенә компанияларның хәле мөшкилләнсә дә, машина сатучы салоннар киресенчә чиреп байганнар һәм әле алга таба да рәхәт яшәүләрен дәвам итәргә кебек дип яза Татарстан яшьләр газетасы. Кайбер мәгълүматларга ышансаң, илнең 50 ире автосалоны быелның беренче яртысында гына да 1 триллион 200 миллион сумлык машина саткан. Бу былтырның шул чорыннан 2,5 тапкырга күбрәк. Баксаң, башта коронавирус дип аптырашта калган халык кишер чигендергә бия үскәнне күреп, машина алып калырга дип автосалонга йөгергән икән. Кыскасы, аңламассың бу дөньяны. Шул ук Татарстан яшьләрендә бик абруйлы укытучы, академик, педагогия фәннәре доктор, профессор, Россиянең халык мәгариф отличнигы Җәүдәт Хөсәенов бик аңлаешлы итеп мылтыксыз мәктәп нинди була дигән сорауга аңлатма биргән. Абруйлы шәхеснең сүзләренә хакимият чиновниклары колак салса иде дип телик. Үткән атнада Татарстан Дәүләт Советының Россия Дәүләт Думасының төбәк җитәкчеләрен президент дип атаудан тыя торган законын кире кагуы илдә шулай ук шау-шу чыгарган иде. Бу Россия президенты Владимир Путинның ап-ачык итеп: "Мы с уважением относимся к любому выбору народа Татарстана, поэтому вы сами там решайте", ладно дигән сүзләреннән соң. Әлеге проблемага ачыклыкны Ватан Татарстан газетасында Дәүләт Советы депутаты, Татарстанның халык шагыйре Каил Зайдулла керткән. Тәфсилле җавап Татарстан халкының рухына тулысынча туры килә дип уйларга кирәк. Ватан Татарстан газетасындагы тагын бер бик кызыклы язма "Космоста да яшәрбез әле" дип исемләнгән. Бу көтелмәгән фикерне Казанга зур планнар белән АКШтан кайткан космик ракеталар төзүче милләттәшебез Надир Бахауиев әйткән. Фәнни мәкаләләрен татарча язучы бу милләтпәрвәр шәхесебезнең кем икәнлеген тәгаенләү өчен аның Мәсхүдә ханым Шәмсетдинованың ул икәнлеген әйтүдә җитәдер. Әйе, татарга гел үлем турында гына түгел, алда торган зур киләчәк турында уйларга ярыйдыр дигән фикер белән бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.